Әкренләп апрель аеның азагына якынлашабыз. Көннәр ныграк җылытып килә дуслар. Кайберәүләр хәтта бакча эшләренә дә керештеләр. Язлар исе дәрт исти күңелләргә. Безнең тапшыруда сезнең күңелләргә ям истәр дип өметләнәбез. Бүгенге тапшыруның исә башлап экраннар алдына нәни тамашачыбыз. Иске Кулатка бистәсе егете Зеленков Денис Александровичны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең кабатланмас 10 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Аны әлеге гүзәл бәйрәме белән әбисе Зәйтүнә Идрисовна, әтисе Александр Викторович, әнисе Әлфия Рөстәмовна, сеңеле Элиночка котларга булдылар. Яраткан улыбыз, газиз оныгым, абыем һәм энебез. Бүген синең күркәм, әле бәләкәй булса да 10 яшьлек юбилеең. Әкрен генә асыл егет булып җитешәсең. Менә инде син мәктәптә дә укыйсың. Бар яктан да синең тырышлыгың күренеп тора. Без әти-әниеңә ярдәмче, сеңелеңә яраткан абый, ә инде әбиеңә газиз онык булып торасың. Кадерле без, бүгенге бәйрәмеңдә иң мөһиме синең бар хыялларыңның чынга ашуын телибез. Һәр вакыт гел яктылыкка омтыл. Бел, бу дөнья катлаулы булса да, аның матур яклары бик күп. 10 яшь тулды. Син бик матур, Субханалла, күз тимәсен. Әткән кучагында бәхетле бала булып үс. Бәбишәең уздырганда син бәләкәй, сабый идең. Сиңа карап, нинди нәни, күз тимәсен дигән идек. Бүген инде син зур үстең. Юкка барга еламыйсың. Ярамаган әйберне дә ярсып елап сорамыйсың. Синең белән шундый кызык, сөйләшәсең, җыр-җырлыйсың, әниеңә булышасың, 1 минутта тик тормыйсың. Егет инде, сокланырлык үзебез дә ышанмыйбыз. Синсез балам 1 минутта хәзер инде тора алмыйбыз. Гомерләрең гөрләп торсын, үз безнең бәхеткә улым. Булырсың барыбызга һәр вакытта тик уң кулым. Юбилеең котлы булсын, яратабыз без нык сине. Матур җырлар бәйрәмеңне яктыртырлар котлап диде. Кадерле Денис, гүзәл туган көнең белән котлап, әти-әниең, әбиең һәм сеңелең язган теләкләргә бик теләп кушылабыз без дә. Бәхетле бул, Иске Кулатка бистәсе синең белән горурланып яшәсен. Әҗер синең өчен тапшыруда яңгырый. Кабул итеп ал. Баласы, иң шибәре, иң шәбе. Минем дә улым, күз нурым, тормышымның бар яме. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым, күз нурым, сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне бәхетле иттең. Әти дип сузасың син, талпынып кулларыңны, шатланып күзәтеп торам тәүге адымнарыңны. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым, күз нурым, сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым, күз нурым, сине мине бәхетле иттең.
Nəsliminin Kiləşəgi davamı Sində oğa kişili ruhlı Tatar milleti qanı Bu dünyaga kilevengini Min senin uzak küttüm Ulum көз нурым seni meni Бәхетле ettin Bu dünyaga kilevengini Min senin uzak küttüm Ulum көз нурым seni meni Бәхетле ettin Улым көз нурым seni meni Бәхетле ettin Чираттагы изге тилеклер Кобат, Зеленков, Денис Александрович хөрмәтенә яңгырый. Аны Хайровлар гаиләсе, Мәскәүдән абыйсы Рамил, апасы Розалия, Илнас, Азалия һәм Румия әбисе ихластан котлыйлар. Денис, сине кыю, игелекле, көчле, батыр егетне бүген без якыннарың ихластан котлыйбыз. Сиңа нибары 10 яшь, ә син үз заманының чын герое. Әле бәләкәй булса да тормышыңның кораб капитаны. Сиңа тормышта ахмаклыклардан качарга һәр вакыт ошый. Мәктәптән начар билге алмавың белән шөгыльләнергә һәм бары тик яхшы эшләр генә эшләргә телибез. Дусларың белән гел шаярып яшә һәм мавыктыргыч вакыйгаларга гына күмелеп яшәргә язсын. Тормышың гади юл белән, тулы бәхет һәм игелеккә чорналып барсын. Ныклы саулык, жан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Денисыбыз туган көнен бүген бит каршы ала. Без туганнары өчен ул иң якын булып кала. Исәнләшеп хәл белешә, үз итә һәммәбезне, улысына, кешесенә таба ул кирәк сүзне. Кай вакытта аптырап та калабыз аңа карап. Сандугачтай дөрес сүзләр ала ул безгә сайрап. Телибез Денис мөһиме шундый ук булып син кал. Бар теләгән биеклекне бу тормышта яулап ал. Онытма, әгәр кирәк без булсак һәр чак янәшә. Матур гына чын егеттәй балакайыбыз яшә. Кадерле Денис, Хайровлар гаиләсе, абыегыз Рамил, апагыз Розалия, балалары Илнас һәм Азалия, әбиегез Румия сезгә бүләккә дип бик матур җыр сайладылар. Кабул итеп ал әйдә. Irkelep seni enem Tevga
Алдагы котлау хатын без ерак Мәскәү шәһәреннән алдык. Бүген минем якын дустым Зеленковлар гаиләсендә олы тантана. Әлфия белән Александрның уллары Дениска 10 яшь тула, дип язалар Солтановлар гаиләсе, Гөлия һәм Акмал, балалары Тимур һәм Руслан. Башлап мин сезне Саша һәм Әлфия бу вакыйга белән котлар идем. Аллага шөкер, балакайыгыз үсеп, бүген 10 яшен тутыра. Киләчәктә дә аның казанышларына шатланып, аның өчен горурлык хисе генә татырга язсын. Бер кайчан да балалар хәсрәте сезнең янәшәдә йөрмәсен. Бәхетле әти-әни рәтеннән булыгыз. Кадерле балакайыбыз Денис, сиңа карап туя алмый әткәең һәм әнкәең. Язмышларың аппак булсын, иманлы бул бәбкәем. Киләчәктә без синең акыллы, рәхимле, иманлы бала булып үсүеңне телибез. Алдагы көннәрең иң матур җырларга тиң булсын. Йөргән юлларында һәр вакыт бәхет йолдызлары балкып торсын. Сөйкемлелек балкый йөзеңдә, яшәү яме балкый күзеңдә. Шәшәк кебек матур үзеңдә, матур үтсен һәр бер көнеңдә. Балачагың синең матур булсын. Яшә шатлыкларга төренеп, куанышлар гына юлдаш булсын. Бәхетләрең килсен күренеп. Әткәң-әнкәң, әбекәең, яши синең өчен диеп. Мин әле бәләкәй димә, яшә син дә янып, көеп. Бүген синең юбилеең, котлау ява тирә-яктан. Синең бик тә матур чагың, килер көнең булсын актан. Денис, туган көнең, 10 яшь тулу көнең котлы булсын. Әти-әниеңнең, әбиеңнең, сеңелеңнең ярдәмчеләре, якты өметләре булып, шатлыкта, бәхеттә генә үз. Аларның музыкаль бүләге дә тик синең өчен генә яңгырый. Кайыннары айхаяк икән, сөю белән тулы чак икән. Кайыннардан якты моңы тама. Кайыннары айхаяк икән, сөю белән тулы чак икән. Кайыннардан якты моңы тама. Бәхетеңне юк йоклама, егет, йоклама. Бу бит бәхетеңне, эзлә бәхетеңне. Юк йоклама, егет, йоклама. Kızıga күз атып, сандугачлар йөри узатып. Йолдызлардан әнәже сибелә. Егет яна кызыга күз атып, сандугачлар йөри узатып. Йолдызлардан әнәже сибелә. Kavuşalar parlar, kavuşalar yarlar. Yok bəğərim, yok bir silgene. Kavuşalar parlar, kavuşalar yarlar. Yok bəğərim, yok bir silgene. Бәхетне узып китәрме, безгә бәхет биреп китәрме? Кайыннардан сыра, кайыннар.